Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın rahmeti ve bereketi olsun barçalarımızga da. Allah Teala imanlarımızı kamil kılsın. Koşkanları bilen yaşap peygamberlerinden tıyılırga nasip eylesin. Etken barça hamet seneler maktavlarımız Allah Subhanahu ve Teala'ga erişsin. Hem de inde Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge için tiren yüreklerimizden çıkan salavat şeriflerimizden Allah Teala jitkere kursanın ruh şeriflerine. Muhterem kardeşler, indi elhamdülillah şükür şu meclislerge yıllarga Allah Teala nasip eyledi tağında. Bilgenigizçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, yer yüzünde en yaxşı orunlar ul meçitlerdi. En naçar orunlar ul bazarlardı. Bazar en naçar orundu, meçitler en yaxşı orundu. Şulay etip, eden balası kişiler naşuşu meçitlerge jıyılıp, indi Allah Teala'nın rahmetini alıp, vagazlanıp, yüreklerin çistartıp, şuşu tırmışların yaxşı yakka özgürseler, elbette bu dünyadağı bik kup problemlarını hal etip bulur idi. Indi muhterem kardeşler, mine şuşu problemlarını hal etu degen nerse, көңілni çistartu degen bir usulni biz bugün silep getirbiz. Ol da bulsa salavat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatlar aytu. Mine şunun turunda bugün sileşip getigeli. Salavat ol sala degen sözden alıngan. Salatun bu birlik sanı, salavat köplik san. Salavat degeç elbette indi biz salavat köpür dip işitkeni biz bar şolay bit. Niшлеп алай дип әйтелгәнен белмисезме саны? Niшлеп salavat köpür икән ул? Юк, köpür инде, аны niшлеп salavat köpür ул? Да, salavat бит ул. Salavat әйтү. Бәлки шушыны күргәчтен элек кешеләр инде belki Allah Teala'ны maqtaganlar, belki salavat әйтә торган булганнар татар кешеләре, шуңа күрә salavat köpür дип әйткәннәрдер. Vallahu a'lam, niшләп salavat köpür шулай бит? Чөнки salavat дигән сүз ул дини сүз. Ул дини сүз һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны мактау дигәнне аңлата. Ләкин сала дигән сүз ул дуга. Аның турыдан туры тәрҗемәсе ул дуга. Менә без укый торган намаз ул сала була. Салатун. Без аны намаз дибез рус татар телендә. Татар сүзләре белән. Ә гарәпчә ул салатун була. Бу тәрҗемә ителә дуга дип. Димәк, безнең намаз укуыбыз Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итүебез була. Дуга була. Ә инде салават әйтсәк Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга, димәк, аның рухларына дуга кылу була. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә салават әйтсә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга, ул мактау була. Аның тарафыннан. Чөнки Аллаһ Тәгалә дуга кылмый, шулай бит. Аңа дуга кылырга кирәкми, ул үзе дугаларны кабул итүче. Әгәр дә кемгәдер Пәйгамбәрбез Аллаһ Тәгалә салават әйтә икән, димәк, бу инде мактау дип тәрҗемә ителә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы бездә мөселманнар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтергә тиешлебез икән. Ягъни әйтсәң ярый, әйтмәсәң ярый гына түгел, тиешбез. Ни өчен шулай ул? Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны яратудан килә. Без аны нәрсәгә яратабыз? Чөнки аны Аллаһ Тәгалә ярата. Аллаһ Тәгалә яраткан әйберне без дә яратырга тиешбез. Әгәр дә мәсәлән, менә игездә шулай бит инде бер игездә итә түгел, кибеттә. Кибеттә бынды кичкенә генә бер балалар аяк киеме күрсәгез, сездә нинди хис туа? Бер нинди хис тумый, шулай бит. Кибеттә сатыла торган аяк кием ул. Ләкин шушы аяк киемне сез идә күрсәгез, үзегезнең игездә. Күңелдә шулай бит җылы хисләр туа. Ни өчен? Чөнки бу аяк киеме сезнең балагызның аяк киеме. Сезнең балагыз кияны. Шуңа күрә бу аяк киемгә карата җылы хисләр туа. Менә безнең өчен ниндидер әйберләр алар хатирә белән яки ярату белән бәйле. Менә нәрсәгә кеше иске машина ала? Утил. Нәрсәгә кешегә Волга 21-нче мәсәлән? Нәрсә кирәк ул? Эш күрсәндә шулай бит. Ул җүнләп җирми дә ул. Шуның тау шумкысы да юк инде хәзер. Кондиционер да юк, кеше ала шулай бит инде. Ала 1 миллион тора. Ала 1 миллионга ала шуны. Нәрсәгә ала ул аны? Хатирә. Яшь чагында ул хыялланган, күргән, шулай бит хатирә ул аны. Һәрбер кешенең үз хатирәсе. Менә Путинның Запорожец бар шулай бит. Нәрсә кирәк ул аңа? Хатирә, шулай бит инде. Хатирә.
Яшь чагында хыяллангандыр, беренче машина булды ул минем Запорожье төбендә, шуңа күрә ул аны хәзер Запорожье салган, шулай бит. Хәтирә, менә бездә дә шулай мөхтәрәм кардәшләр. Без дә нәрсәгәдер бәйләп кемнедер яратабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яратмаган кеше Аллаһны яратмый дигән сүз. Аллаһны яраткан кеше Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яратырга тиеш. Синең күңелеңдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата тиешле мәхәббәт булмаса, димәк бу мәхәббәт синең Аллаһы Тәгаләгә карата да юк. Әгәр дә син Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сагынмасаң, яратканны без ничек итеп беләбез? Сагыну хисе аркылы. Менә кемнедер яратканыңны ничек аңларга була? Ул булмаганда юксынасың. Күрәсең килә, сөйләшәсең килә, аралашасың килә, юксынасың, син аны сагынасың. Кем сагына Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне? Сагынасыңмы? Әйтик, мәсәлән, сахабалар җәннәткә керергә теләгәннәр. Нәрсәгә? Анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм була дигәннәр. Алар бит әйтмәгән, анда хур кызлары була, 72 штук. Шулай бит. Алар әйтмәгән, сарайлар була, тәмле-тәмле итләр була, сулар була, тегесе бунсы була дип. Алар әйткәннәр, анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм була дигәннәр. Ну безгә кирәк кызлар пока, шулай бит инде. Безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әле пока кирәкми. Безгә кирәк кызлар. 72дән артыграк булса да әйбәт инде ул, име? 72 генә җитми, нәрсә инде 72 штук нәрсә инде ул монда. Бер көнлек инде ул, име? Так күбрәк булса әйбәтрәк инде. Без менә шуның турында хыялланабыз, шулай бит. Әбе сахабалар әйткәннәр, монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм була. Шуңа күрә безнең җәннәткә керәсе килә дигәннәр. Алар аны юксынганнар, сагынганнар. Шуңа күрә Билал мәсәлән радиллаһу анһу, ул бөтенләй күчеп киткән Мәдинәдән. Чөнки монда ди, бөтен әйбер миңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне искә төшерә, мин монда яши алмыйм ди. Гел сагыш, гел хәсрәт, гел елыйм мин монда ди. Күчереп киткән, анда тормаган. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яратудан килә безнең салават әйтүләребез. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр сезнең берәрегез миңа сәлам җибәрсә ди, мин үлгәннән соң ди. Җәбраил алейһиссәлам килеп миңа әйтер ди, я Мөхәммәд, һәза фулан ибн фулан юқриука сәлам. Фәлән улы фәлән сиңа сәлам җибәрә ди. Җәбраил алейһиссәлам миңа сезнең сәламыгызны җиткерер ди. Фәлән улы фәлән сиңа сәлам җиткезә ди. Һәм мин әйтермен ди, ва алейһиссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аңа да сәлам булсын, Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте булсын дип җавап бирермен ди. Ягъни мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безнең белән аралаша. Biz аңа сәлам әйтсәк, ул да безгә сәлам әйтә. Җавап бирә. Шуңа күрә ул каберендә булса да, шулай бит аралашу бара бу очракта. Шуңа күрә дә ул инде үлгән, ул инде киткән, хәзер инде бернинди элемтәбез юк дип без әйтә алмыйбыз. Умар радиллаһу анһу әйтә, дуга ди, дуга җир белән күк арасында эленеп торыр ди. Кабул булмас ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтмичә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйткәннән соң гына безнең дугаларыбыз кабул булыр ди. Ягъни күргәнебезчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне ярату, зурлау ул безнең дугаларыбызның кабул булуы өчен дә кирәк. Һәм шуңа күрә безнең намазыбызда бар салават. Без намаз эчендә салават әйтәбез. Намазыбызда безнең бар салават. Ахырдан шулай бит утырып, әттәхият, салават әйтеп без намазыбызны тамамлыйбыз. Намазыбыз кабул булсын өчен дә бу салават кирәк. Ул салаватны әйтмәсәң, намаз дөрес була. Да әттәхият мәҗбүри, ваҗиб. Ләкин әйтмәсәң салаватны, намазың кабул була, ләкин савабы әз була. Дөресрәге дөрес була намазың, кабул була дип әйтеп булмый, дөрес була. Әмма без барыбер шулай бит салават әйтеп инде шушы намазларыбызны тамамлыйбыз. Намазыбыз инде кабул булсын, әҗр саваплы булсын дип. Икенче бер хәдисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кемдә кем миңа бер көндә 100 салават әйтсә ди, мен салла галайя фил яуми 100 марра, кемдә кем көне буена миңа 100 тапкыр салават әйтсә ди, кадаллаһу лаху 100 хаҗатин. Аллаһы Тәгалә аның 100 хаҗатын үтәр ди. 100 хаҗатын. Нинди борчулары бар? 100 төрле. Менә безнең бер көн эчендә 100 төрле борчуларыбыз буламы? Булырга мөмкин. Шулай бит. Ләкин зур борчуларыбыз көненә 1-2 генә дә булырга мөмкин безнең. Менә бүген сине нәрсә борчый? Мобилизация борчый. Бүген бөтен кешене борчый, шулай. Сезне ничек сезне борчыйсың, Васил абый? Сез бит инде все уже.
Яшьләр өчен. Ул сез димәк, сез борчыласыз башкалар өчен, шулай бит инде. Димәк, салават әйтергә кирәк бу сине борчыса. Йөрәгеңне тынычландырырга, шулай бит инде. Һәм дә ки Аллаһ Тәгаләдән шушы борчуларны хәл итәргә сорарга кирәк, шулай бит. Көненә 100 тапкыр салават әйтсәң, үзеннән үзе күңелең Киров урманнарына тарта башлый. Шулай бит. Я Казахстанга тарта башлый күңелең. Я Үзбәкстанга тарта башлый. Нишләптер теге шундай күңелдә үзебезнең теге терек кардәшләребезгә карата мәхәббәт уянып китә, шулай бит инде. Шул көненә 100 тапкыр салават әйтсәң, ләкин мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу хаҗәтләрнең дә, бу борчуларның Аллаһы Тәгалә 70-ен ахирәткә калдыра, 30-ын бу дөньяда ди. Ягъни 30 борчуыңны, хаҗәтеңне бу дөньяда үти, калган 70 ахирәткә кала. Чөнки ахирәтнеке мөһимрәк. Ахирәт борчулары мөһимрәк. Ахирәттә безнең менә үлә башлаганда безнең борчуларыбыз башлана. Шайтан кытыртулары, җан бирүләре, шулай бит. Аннан соң каберләре, тирилеп чыгулары, алар бөтенесе курку, борчу белән бөтенесе бәйле алар. Сират күперләре бөтенесе дә җавап бирүләр. Менә бу вакытта әйткән салаватларыбыз безнең шушы борчуларны хәл итәргә ярдәм итә. Моның өчен нәрсә кирәк? Моның өчен күбәйбер кирәкме, шулай бит? Көненә 100 тапкыр салават әйтү кирәк. Шулай бер хәдистә әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кемдә кем миңа ди, чын ихлас күңеленнән салават әйтә ди, бер тапкыр ди. Аллаһы Тәгалә аңа 100 салават әйтер ди. Ягъни кем Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә салават әйтә, аны мактый, аңа дуга кыла, шулай бит. Аллаһы Тәгалә ул кешене 10 тапкыр мактар ди. 10 белән җавап бирә Аллаһ Тәгалә безгә. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзе генә түгел инде, Аллаһы Тәгалә үзе безгә җавап бирә икән бу очракта. Безнең 10 дәрәҗәгә күтәрә безне Аллаһ Тәгалә ди. Бер салават өчен 10 дәрәҗәгә күтәрә. 10 тапкыр мактый, 10 дәрәҗәгә күтәрә һәм 10 гынахыбызны гафу итә. 100 тапкыр әйтсәк, 1000 була, шулай бит. 100 тапкыр әйтсәк, 1000 була. Инде Суфиян ас-Саури берсендә хаҗ кылганда, Кәгъбәтулла тирәсендә әйләнгәндә бер кешене күрә. Ул кеше салават әйтеп бара. Суфиян ас-Саури зур галим. Шулай бит. Табигин. Һәм әйтә, ник син салават әйтәсең? Нишләп син тәхлил әйтмисең ла илаһа иллаллаһ? Нишләп син әйтмисең тәкбир, Аллаһу акбар, шулай бит. Нишләп әйтмисең син тәсбих, субханаллаһ? Син нишләп салават әйтәсең ди? Синең исемең кем ди? Кем син ди? Мин Суфиян ас-Саури ди. Аллаһ Тәгалә рәхмәтендә булды, мин сиңа бер хәлне сөйлим ди. Без әти белән юлга чыктык ди. Минем әтием үлде ди, юлда ди. Үлгәннән соң аның йөзе каралды ди. Менә кайбер мәйетләрнең йөзе кара була үлгәннән соң. Мәйет күргән кеше ул аны йөзенә карап әйтә ала, шулай бит кешенең йөзе карала. Йөзе каралды ди. Чөнки гынахлары булган. Йөзе каралды ди. Мин әтиемне күмергә әзерләндем шунда ди. Әтиемне салдым, битен капладым да ди. Үземнең йокы төште дә йокларга яттым ди. Һәм төштә күрәм ди. Бер кеше килде дә ди, төштә әтием янына битеннән сыйпады да ди, әтиемнең бите агарды ди. Һәм бу кеше китеп барды ди, ак киемнән кеше ди. Мин аны куып тоттым да ди. Кем син, Алла бәндәсе? Мин сине танымыйм ди. Әтигә изгелек кылган өчен Алла рәхмәте булсын сиңа ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям борылды да, син мине танымыйсыңмыни? Мин бит Мөхәммәд ибне Абдуллаһ ди. Миңа Коръән ингән кеше мин ди. Ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям. Шуннан соң уянып киттем, уянсам әтиемнең йөзе агарган ди. Нәрсә өчен? Минем әти тормышында, гомерендә бик күп салават әйтә иде ди. Гынахлары бар иде ди. Ләкин салават әйтергә ярата иде ди. Менә шушы салаватлары белән аның йөзе агарып, шулай бит Аллаһ Тәгалә гынахларын кичергән дигән сүз. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, салават әйтү безнең гынахларыбызны кичерә, дәрәҗәбезне күтәрә, шулай бит хаҗәтләребезне, борчуларыбызны хәл итә, дугаларыбыз кабул булырга сәбәпче була. Шуңа күрә дә салаватны ешрак күбрәк әйтергә кирәк. Аңа тел калмый, аңа телебез калмый. Әмма файдасы чиксез күп була. Иншаллаһ русча сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о салавате. Не о Фатхатиневе. Он уже старый, о нем нечего говорить уже, да? Все уже, он себя изжил.
Сегодня мы с вами говорим о салавате, то есть пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям. То есть, что значит салават? Салават – это хвальба, восхваление кого-то. Салават. Или же дуа можно перевести. И значит, когда мы говорим салават пророку саллаллаху алейхи вассалям, это значит, мы восхваляем его, делаем дуа за него. Ну, надо ли это? Нужно ли? Если честно сказать, ему это не надо. Пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям это не надо. Потому что он уже достиг своей вершины. Вы знаете, что рай, он интересно устроен вообще. Самый высокий уровень в раю – это Фирдаус для обычных мусульман. Фирдаус находится под троном Аллаха. А рядом с троном Аллаха находится Василя. То есть еще один уровень рая, где будет пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. И только он. Вы понимаете? То есть трон Аллаха, рядом уровень посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям, ниже остальные. То есть пророк саллаллаху алейхи вассалям уже достиг того уровня, которого не может достичь больше никто. Поэтому ему салават не нужен. Ему лично. Также Аллаху не нужны наши восхваления. Субханаху ва тааля. Потому что он самодостаточен. Самад. Восхваление нужно нам самим. Когда вы приходите, например, к кому-нибудь из начальства, заходите и начинаете ему говорить: «О, такой-то, луналикий, там, да, бриллиант моего сердца, там и так далее. У вас там, вы самый красивый, ваши дети самые красивые, ваша жена самая красивая, любовница там вообще, никто вас не достоин». Для чего? Потому что что-то хотите попросить. Вот ваша хвальба, для кого она нужна? Для вас нужна. Чтобы этот человек на вас посмотрел, или хотя бы пожалел, да? Этого дурачка, так скажем, хотя бы пожалел и ответил вам. Поэтому, дорогие друзья, салаваты, дуа, намазы нам нужно самим. А что же дает салават нам, говорящим, этот салават? Однажды один марокканец смотрел в сторону могилы посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в Медине, делал дуа, говорил ему салям. Делал дуа за него, говорил салям, и один его говорит: «А ты зачем, говорит, стоишь напротив могилы, салям говоришь? Ты повернись в сторону кибла и делай дуа Аллаху». Обычно так говорят. То есть, это кто там охранники ходят, они не любят, когда вот рядом с могилами, там, когда находишься, дуа делаешь, они сразу гонят тебя. Сразу гонят. Это саляфиты, да, так делают. Когда я ходил с картой, то есть они все упоминания убрали. Вот Бакир, там есть первое кладбище, да, мусульманское в Медине. Они убрали все упоминания, кто где похоронен, чтобы не ходили, дуа не делали. Я мне карту нашел в интернете, с этой картой хожу, чук-чук-чук, тут этот лежит, мне один подходит. Это, говорит, карта неверная, говорит, тут все, говорит, перемешано, говорит, все повернуто. Я говорю: как повернуто, перемешано? Тут что, копали, что ли, говорю? А он только наверху, говорит, только так, внизу, говорит, там все перемешано. То есть он хочет сказать, что даже эта карта неправильная. Потом я эту карту показал тому, кто специалист по этому кладбищу, там такой есть. Он говорит: да, правильно, говорит, только там одна могила неправильно обозначена была, остальные, говорит, правильно. Место, где похоронена Фатима, рады Аллаху анха, дочь пророка саллаллаху алейхи вассалям, они вообще стеной такой огородили, чтобы туда вообще не ходили, к этому месту. И вот он этот тоже говорит этому марокканцу: зачем, говорит, ты делаешь дуа? Обратись, говорит, в сторону кибла. Этот марокканец говорит: сторона киблы, говорит, это для намаза. Когда мы делаем намаз, говорит. Дуа, когда делаем, возводим руки к небесам, говорит. А я обращаюсь к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, чтобы он мне помог в тот день, когда не будет ни земли, ни небес, ни киблы. Когда это? Это судный день. Судный день ничего из этого не будет. Судный день все люди будут обращены к кому?
к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. То есть они боятся обратиться к Аллаху. И ищут пути достучаться до Него, так скажем, да, чтобы Его милость получить. И они будут обращаться к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Это тот единственный человек, который от тебя не будет отворачиваться. Папа, мама, брат, сестра, жена, дети все от тебя отвернутся в судный день. Они будут подальше от тебя ходить, чтобы ты у них саваб не попросил. Если есть. Ну, они придут просить, они же не знают. Все равно придут просить. Ты будешь избегать их, чтобы они у тебя не просили. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, будет стоять. Он будет стоять до тех пор, пока самый последний мусульманин не выйдет из ада. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, будет хлопотать, делать шафагат, пока последний человек из ада не выйдет, если он туда попадет. Последний мусульманин. Он не будет вот в этом раю, уровне, да, рядом там с троном Аллаха, субханаху ва тааля, спокойно возлежать, пока последний мусульманин находится в аду. Он будет просить и хлопотать. Поэтому, дорогие друзья, салават нужен нам самим. Самим нужно это. И в этой жизни судный день. Пророк ﷺ говорит: «Ман насия салата алейя факад ахтаа тарик аль-джанна». Кто забыл сказать мне салават, тот испортил свой путь в рай. То есть его путь в рай как неправильный, если он забыл сказать мне салават. Люди забывают говорить салават очень часто. Пророк ﷺ говорил: самый жадный человек, кто услышал мое имя и не сказал салават. Это самый жадный человек, говорит. Поэтому мы, когда слышим имя пророка, саллаллаху алейхи вассалям, постоянно говорим саллаллаху алейхи вассалям. Даже когда пишем, надо писать саллаллаху алейхи вассалям. Иногда есть ученые, например, которые в агазе рассказывают, говорят Мухаммад, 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 и саллаллаху алейхи вассалям не добавляют. Я стараюсь вообще не слушать таких ученых. Это историки, это не ученые. Историки так рассказывают. Человек, который любит посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он не забывает говорить эти слова. Также говорится в одном из хадисов. 4 вещи от жестокости сердца. То есть сердце черствое и жестокое, если ты делаешь 4 вещи. Что это? Первое, когда ты справляешь малую нужду стоя. То есть мочиться стоя – это от жестокости сердца. Второе, когда ты в намазе делаешь намаз, а у тебя к колбу что-то прилипает, пыль там или что-то там. Ну, раньше вот не на полу делали, а на земле делали сажда. И к колбу что-то прилипает. И ты до окончания намаза это вытираешь. Это от жестокости сердца. Третье. Это слышать азан и не повторять за муаззином. И четвертое. Это когда упоминают про тебя пророка, саллаллаху алейхи, а ты не говоришь салават. Почему так? Потому что ты небрежен. Вот, например, ты читаешь намаз. Если ты полностью ушел в намаз, тебя не волнует, что прилипло к твоему лбу. Логично же? А если тебя это волнует, значит, ты не в намазе. То есть ты движение делаешь, но сердцем туда не ушел. Кто, например, справляет нужду стоя, значит, тоже сердце жестокое у этого человека. Если ты хочешь смягчить свое сердце, тогда что надо делать? Надо делать наоборот. Учись справлять нужду сидя. Говори повторяй за муаззин. Будь бдителен в намазе. И говори салават посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи, и сердце твое смягчится. Сейчас очень много людей с жестокими сердцами. Очень много. Достучаться очень тяжело. Значит, вот одна из причин. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи, говорит: кто один раз делает мне салават, то Аллах восхвалит его 10 раз и простит ему 10 грехов. Сам Аллах, субханаху ва тааля, восхваляет человека, который восхваляет пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Почему? Потому что Аллах Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим,
«Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллюна аля наби, я айюха алладина аману, саллю алейхи ва саллиму таслима». Поистине, говорит, Аллах, его ангелы восхваляют пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. О те, которые уверовали, вы тоже восхваляйте его и передавайте ему салям. Получается, сам Аллах, субханаху ва тааля, делает это. Если ты это не делаешь, значит, ты что, лучше Аллаха, субханаху ва тааля? Лучше ангелов, которые восхваляют пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Ангелы его восхваляют. А тебе лень? Жалко языка? Жалко времени? Что с тобой происходит, если ты это не делаешь? Поэтому человек, он бросает вызов Аллаху, субханаху ва тааля, который не говорит салават посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Также, дорогие друзья, как мы должны восхвалять? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, что одно из таких хороших восхвалений, кстати, салаватов, видов салаватов очень много. Они пришли в хадисах, и, кстати, некоторые ученые сами салават, то есть делали, писали, так скажем, да, и вариантов очень много. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, когда спрашивали, как тебе делать салават, он говорил: «Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, ва барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта ва баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима, иннака хамидум маджид». Можно как в намазе. То есть это немножко сокращенная версия. Можно как в намазе делать салават. И он говорит, это, говорит, самая, то есть хорошая версия для салавата. Потому что как? Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Здесь говорится салават его семье. Не только сам пророку, его семье. Кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим. И ты делаешь салават еще Ибрахиму алейхиссалям и его семье. Всем пророкам, которые пришли после Ибрахима алейхиссалям. Поэтому это все, дорогие друзья, очень хороший, за это будет саваб и хороший салават. Что дает салават? Вкратце. Это выполнение приказа Аллаха. Потому что Аллах Тааля приказывает нам говорить салават. То есть, «Я юхалладина аману, саллю алейхи ва саллиму таслима». Говорите салават, Аллах Тааля приказывает нам. Значит, это выполнение приказа Аллаха. Второе – это прощение грехов. И сказали, за один салават 10 грехов прощается. Третье. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, будет рядом с тем, кто говорил ему салават. Судный день. Значит, его будет защита пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Мы про это сказали, как это важно. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отвечает тому, кто говорит ему салават и салям. Значит, это тоже очень важно. Меняется ахляк. Мы сказали, салават смягчает сердце. Упоминание пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, очищает язык от сквернословия. Соответственно, когда ты представляешь себе хорошего человека и думаешь о хорошем человеке, ты сам меняешься. На нас действует окружение. И когда ты в себе в уме держишь хорошего человека, значит, ты сам меняешься в хорошую сторону. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, олицетворение человеческого совершенства. Также можно сказать еще одно интересное. Когда ты забываешь что-то, надо сказать салават. Например, слово забыл там, да? Ты говоришь салават и вспоминаешь. Аллах дает тебе вспоминать это путем салавата. Также принимается дуа. Мы сказали, что Аллах Тааля принимает дуа путем салават. Помимо этого, вместо дуа можно делать салават. Один из подвижников пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказал: «Я, говорит, делаю дуа, точнее, из четверти дуа, говорит, у меня салават». Так можно, говорит? Да, можно. А можно, говорит, треть. Можно, а можно половину, можно. Говорит. А если я, говорит, все время только салават говорю? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: можно. Когда человек вместо дуа говорит постоянно салават, то Аллах Тааля дает этому человеку то, в чем он нуждается. То есть Аллах Тааля решает твои проблемы сам, на свое усмотрение. Потому что иногда ты просишь что-то, а это тебе даже не нужно. Тебе даже не нужно. Опять-таки, да, ты просишь у Аллаха Porsche Cayenne. Ты говоришь: «О, Аллах, дай мне Porsche Cayenne, дай мне Porsche Cayenne», да? Аллах Тааля дает тебе Porsche Cayenne. Ты покупаешь Porsche Cayenne, даже новый покупаешь. Вот ключи в руках, все пригнал в гараж, все, любуешься. Тебе приходит военком и вручает тебе повестку. И мало того, военком посмотрел на твой Porsche Cayenne и говорит: у тебя же полноприводная машина, да? Да, полноприводная. А ты знаешь, что-то попадает
под мобилизацию, твоя машина тоже. То есть, когда ты говоришь салават, Аллах Тааля решит твою проблему, которая стояла перед тобой. Ты просил одно, а проблема была в другом, возможно, у тебя. Поэтому, таким образом, когда человек говорит салават постоянно, то есть Аллах Тааля решает его насущные проблемы и вопросы, даже о тех, которые он даже не подозревал. Также устраняются проблемы, мы с вами сказали, да? Есть хадис, где Аллах Тааля устраняет 100 проблем. 30 в этом мире, 70 в судный день. Если ты говоришь 100 салаватов в день. Каждый день, дорогие друзья. Это недолго, немного. Можете в машине говорить, можете сидя в мечети салават говорить, можете говорить в те времена, когда намаз читать макрух, например, да, нежелательно и так далее. Для этого можно найти время. Было бы желание. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.